Hürmetli cemaat, mine bugün birini kişini iske aldılar da şakırdılar Kur'an okurga. Şunda oturam, söyleyeyim mi aytam, hokey turuna söylep gittim de başta mi aytam indi. Ni biraz ni külümsürek buldu. Çünkü mi aytam mine men şakırdı mine aytam dostum meni şu Kur'an okurga. Yakşamı gününe deyip, avul nişe 3 gün mü 4 gün oldan. Men bilip turam şu günne hokey bulaşak. Endi aqlim menga aytib tura, bizni Qozonda jingirga tiyish deb. Intuitsiyam aytam, nechtir kuchliroq ayta, yo'q, yakshanba kunni o'ynayishaqalar Vladivostokda shu soatin keltirib qora, ulgurasingmi? So'z berma. Avul tek so'z bersang, shuluq talab eta, sen va'da berding, men bu tankishni chaqirmayman endi o'qirga deb. Men aytam, yer yalaysa. Shunasi endi men aytam, mine anladım, jingler bizler, meytem 90-95% men şul jinga deyip uylaganim. Şunda birisi utura, ayda deyim mine dey, şul tigani da dey, men dey stavkalar koyarmı, sen mene kengaş berip turasın. Meytem yok, mene akşalata oynarga yok akşa dey. Meytem alayda men yaratmayım, meytem haram ol akşa ni tıyıla ol akşaga tige bigrak şul tige akşalata da azartный oyun alar berde tıyıla yaramay bizge haram meytem. Şul aytasım kile, şunda söyledim mi aytam, nişe günlük mi aytam, unutulmasın deyip tigi sureler, narsalar qarapşa şul indi okup bardım, nişe tapqır mı aytam, yattan okup bardım aytam. Jingler biznikiler, mine 3. gün aldından okumaganim mi aytam, jingildiler biznikiler Qozonda, akişe bir saat mı, 1,5 saat tigi video yasayım da mi aytam. Uyda bigrak aşakım aytam, internet işlemi, YouTube'ga kirip bulmuş, şuna ko'ra men aytam, oranma çıkıp salqın jilda da 1,5 saat mı yurdim şu tigi urş aytmış deb пока зальется. Şunda nişe tapqır okudum, qabatlap okudum. Mine men aytam, bilasizmi, bugün jingdiler. Alar bulay ekan, şulay ekan deb aptirab qarab o'tiralar endi. Ya'ni shuni aytasiz kela. Jamoat u mine shotliq kerak bit. Шотлық нәрсеге құшаттанырға, міне urş aytmıştı, так мало поводов для радости. Бәйелер үсе, қайсы уақытта тағы нәрсе, бір жаққа барып қайтырға, саяхат қылырға ақша жоқ, тіге жоқ, кішіне. Енді міне тіге urş aytmıştı, свет в окошке. Шул хоккейні қарамасақ, енді рахмет біздің егітлер алар дәрежесін түшірмей. Зиннатулла абый тыңлап тұрса, бик зур рахмет, Аллах Тағала исәнлек берсін. Ол бик катлаулы, нервный эш, бик ауыр эш. Ол тіге 7 сағат самолетта ұшу. Анда тіге нәрсе дейлер әлі смена поясов. Бик катлаулы, бик нишек тәйсир етелер, ауыр тәйсир етел. Нәшіктер менә ауыр нәрсе ол. Шуны қарамастан, жігіт бізнен Аллах Тағала берген шундай сәләтлі жігіт исән болсын. Ол біздің тренер. Чөнки тіге башланғанда КХЛ нинди біз ұятқа қалдық, әлі қаяншы орында бардық. Не урш айтмышлы плейлист в хвосте. Анда мен қарамаған ем башта күз күні, соны ашып қарасам, аптырап кеттім. Анда автомобилист бірінші орында, құйрығында біздің не плетет сурш айтмышлы в хвосте, ақбарс, метам бу бит, нинди хурлық инде бізге. Нәрсе инде. Мына рахмет. Алар өзін көрсеттілер, бірінші орын алдылар. Ол Ирақ шарыққа барып, яғни Дальний Восток, анда барып 4 ұшырашуны жеңіп қайттылар. Мұнда да мен тек әзірек біраз сүрілгені көңілім қарағанда мен айтам, никалар өзінің күшін бермәділер. Ансы да ақылы бұл шықты, чөнки аларда бірінші күн бар екен ял иттерге. Мен ойлағаным, аларға ял иттерге юнлап бермәсләр. Авангард инде жеңіп шыққаш, алар буша ял итәләр инде. Біздің мискіннәр арып шул үшіп тігінде мұнда арып бітіп, арып талып, күшләре болмас деп несем, алар 2 апрельда гына ойын башлана екен. Шуңа күрә ул біліп тұрып, ең бірінші бит мөһим исәнлек болсын. Алар bir аякларда сынмасын, bir нәрсәдә Алла сакласын, bir нәрсә булмасын. Шуңа күрә шуны уйлаган минемчә ул баш тренер. Шуңа күрә аларга әйткән, яр инде ни, урышмаганда
Казанда җиңмәгәннәр, анда барып, чөнки 3 уенны Адмирал бер кашындан итмәсе. Ул әгәр дә ул топовый команда булса, анда браз гына теге комедия бар бит әле. На Дерибасовской хорошие погоды, на Брайтон-Бич опять идут дожди, шунда әйтә. Совсем немного, дип теге Кикалишвили әйтә бит. Шул шикелле совсем немного әгәр дә нитсә яри. Булай инде мин әйтәс килә бу егетләр үзләрен аякларын саклап, нитеп, көчен саклап, чөнки алар теге травма булса, ул бик авыр соңдан алып барга, чөнки Авангард бик көчле команда. Хәзер инде менә өмет туып ята. Бик нигезле безнең өметебез. Авангард белән ничек теге ачулар килмәсә, мин теге телевизордан карадым да сөйләдем бит. Имеш Тамбиев Леонид, баш тренер Владивостокта, имешти, Мәскәүдән оялмыйча сөйләп утыралар. Ул әйтте, имешти, Казан командасы артистлар алар дип. Инде менә урысча әйтмешә, деликатный манер, имеш, мыскыллап ята. Бүтән кич белән, бүтән карадым, шул матч ТВ-дан бер командага хакында шулай бер мазаклап, үртәп, мыскыллап сөйләгән сүзләре булмады. Хатта менә уйнаганда Кашака, ягъни Клюшканы, безнең Петров дигән иткән, аны да хитрый он дип, нәрсә дип, ничек менә җиннәре сөйми татарны мәллә, Татарстанның, минемчә татар түгел, аларда татарлар бар бит инде, уйный үзләрендә. Ана Владивостокта 2 татар уйныймы мәсәлән, юк дигәндә, бүтән җирдә дә татарлар уйный. Алар Татарстанны җине сөйми. Әле анда командада инде татар бер бөртек имеш, баш тренер ал мәсәлән, капкада тора 2 егет безнең, тагы ни уйныйлар 1-2 егет. Шуны карамаса, алар да әле анасы татар да түгелдер бәлки, чөнки исемләре урысча. Шуны карамастан ачулары килеп, түзәлмиләр, шыдый алмыйлар. Мен шул көннәшеп, әле мин видео куйганым. Ул ди СК белән уже договоренность есть. СК белән Казан чыга дип, Казанская бригада судит так дип, бук атып, гафу итегез, бук пычрак атып, әллә ничек. Ул да мен әйтәм, Аллаһ Тәгалә түземлек бирсен безнең шул теге тренерларга, Казанның Акбарсын. Андый төрле нәрсә, болельщикларда төрле, арасында провокаторлар бар, төрле нәрсә яза. Аны мен әйтәм, түземлек кирәк аларга, бик нервный эш бигрәк авыр, мен әйтәм, картайта, ул эш бигрәк шундый бик катлаулы эш, мен әйтәм. Шотландыра ничек? Ничек шотландыра? Әни мәрхүм әйтәдер, ишем теге ишем яна түгел, ул көннәшүдән була. Ут йотып утырабыз, балаларыбыз каядыр исә. Шул шикелле хак сүз менә. Безнең хоккейчылар уйнаганда борчылып ут йотып утырасың менә. Теге кино комедия күргәнсездер, Любовь и голуби дигән, шунда Гурченко сорый, вы любите его ди? А теге әйтә, не знаю, у меня вот груди теснит ди. Шул шикелле утырасың карап, күкрәгең кысылып утыра. Үзеңнең Акбарс безнең сөекле команда өчен борчылып утырасың, кайгырып. Нәрсә бар инде шунда? Утылсалар да нәрсәсе бар, кайгы юк бит. Шунда менә күкрәк кысылып, тын кысылып, менә ничектер бик уңайсызланып утырасың. Рәхмәт, менә алар ичмасам уйнап күңел ачылып китә. Ул бит яз көнне иммунитет төшә сөйләдем, күп кеше ширли. Әгәр дә шатланып хоккейны караса, алар тирилеп китә, чөнки ул шатлануга иммунитеты үсә дә, кеше тирилеп китә. Шуларга алар безнең менә Минзраф аларга шаяртып әйтәм, бераз акча күчерергә тиеш. Җиңгән чакта алар ничә кешене аякка бастыра Татарстанда. Рәсәй күләмендә дә Акбарсын болельщиклар дип әйтәләр. Шуларны аякка бастыралар. Тегеләр шатланып, Акбарсның уңышларына шатланып, тирилеп китәләр. Иммунитетлар үсеп, алар шатланып китәләр. Бер яктан бәхет шикелле кабул итәләр шул. Үзен бәхетле кеше итеп. Шуны әйтәсе килә җәмәгать. Мин сезне ышанам, ризалашырсыз минем белән, чөнки без бит Татарстаннан, без татар халкы, без бердәмлектә булып, үзебезнең Акбарсны хупларга тиеш. Хатта кайсылары битараф. Мен әйтәм, алар бит Акбарс безне гербында, күкрәгендә йөртәләр. Җәмәгать, әйдәгез бергә аларга ярдәм итик шунара.
birdamlikda bo'laylik.